Күннәрнең куры һәм ортык эссе тұруы сәбәпле Идел буе төбәкләре урманнарында янгын чыгу куркынышы саклана. Җәйге чорда Татарстан урманнарында 14 янгын очрагы теркәлгән. Зур янгыннар күзәтелмәсә дә саклану чараларын күрергә, янгыннарны сүндерүгә даими әзерлектә торырга кирәк. Марий Республикасы урманнарында гадәттән тыш хәл режимы кертелгән. Самара, Түбән Новгород, Ульяновск өлкәләрендә дә хәл куркынычлы. Янгыннарны сүндерүдә гадәттән тыш хәлләр министрлыгының махсус техникасын кулланалар. Республикабызның көньяк көнчыгышында да киеренкелек. Лениногорский һәм Әлмәт районнарында янгыннар булды. Оларның зыяны 5 миллионга якын ущерб дип саналды безнең специалистлар белән. Но шундан да тәсим килә, безнең үсемтәләребез үстерә торган базисный питомникларыбызда, безнең лесной фондларда үсемтәләр үстерә дигән, безнең воспроизводство ягыннан инде менә бу ущербны без арттырып, яганан тагын да матур итеп кенә утыртабыз агачлар. Күрше төбәкләр урмандарында янгыннар булу сәбәпле, Казанда республикабызның кайбер башка төбәкләрендә һавада төтен кырым исе таралу очраклары күзәтелде. Һаваның чисталыгын урыннарда экологларның күчмә бригадалары тикшерә. Бүгенге яңгырлар шулай да бик шатландыра. Безне генә урманчылыкны гына түгел, бөтен халыкны, чөнки бит инде күреп торасыз, нинди җәй узып бара, бик кызу. Бүгенге яңгырлар Казанда да, западный районнарда узды бит инде, но Юго-Восток безнең пока әле яңгырлар килмәде. Шундан да менә әйтеп торалар 32 градусында, шундан да бик куркыныч. Безнең инде круглосуточный дежурстволар әзерләнгән инде безнең, шундан да инде без контрольдә тотабыз бу ситуацияны. Татарстан президенты шәһәр район җитәкчеләренә янгыннарны катгый контрольдә тотарга өндәде. Фарис Мөхәммәтов, Никита Граханцев, Владимир Ярков, Татарстан яңалыклары.